Зөлфәт Хәким. Беренче мәхәббәт. Беренче мәхәббәт. Кеше гомерендә иң татлы, иң гүзәл хатирәләр. Тәүге сагышлар, янулар, ялгышулар, мәңге кабатланмас якты төш булып, үзәкләрне өзәрлек үкенеш булып хәтердә яшиләр. Күрәсең, дөнья бик киң түгелдер инде ул, чөнки яшьлектә бер-берсен сөйгәннәрне язмыш очраштыргалап тора. Гадәттә андый очрашулар вокзалларда була. Шуңа күрә Сәлимә белән Гарифның юллары Мәскәү шәһәренең Казан вокзалында кисешүе әллә ни гаҗәп хәл түгел. Сәлимә, ике авыр сумка күтәргән хатын сискәнеп куйды. Әлбәттә, Сәлимәнең кулларыннан сумкалары төшеп китте. Гаҗәпләнгәндә кешенең күзләре акаерга тиеш булганлыктан, күз алмалары киңәйде, тез буыннары калтырады. Чөнки аның каршында Гариф пәйда булды. «Пәрәш, Гариф, синме бу? Каян килеп чыктың?» Гариф куанычыннан җүләрләрчә шаркылдап көлеп җибәрде. Аның «ай» булып чыккан шатлык авазы вокзал бинасын ярып үтте дә кайдыр пространствода югалды. Ул тавышка вокзалдагы кешеләр борылып карады, дежур милиционер кулындагы тәпәчен кысыбрак тотты, кайсыдыр почмакта бала җылап җибәрде. Утыргычта чебен җыеп йоклап яткан бер исерек уянып, бик әшәке итеп сүгенеп куйды. Ләкин уларның берсе дә Гариф белән Сәлимәнең күңелләрендә ниләр кайнаганын белмәде. «Эй, Сәлимә, кара әле, мин сине әллә каян ук танып алдым. Әле яңа гына командировкага килеп төштем, Татарстан поезды белән. Син үзең ни эшләп йөрисең монда?» «Колбасага килгән идем. Кайтып барышым менә, ярты сәгатьтән поездым китә». Күз карашлары белән бер-берсен бер кавым иркәләп торганнан соң Гариф үзе шикелле үк таң калган хатынның кулын тотып, «Сәлимә» дип пышылдады. Сәлимә дулкынлануын көчкә басып телгә килде. «Кара әле, син ни, очрашуыбызны әйтәм. 20 ел үтте бит инде. Әй, гомер, гомер дигенә». Алар бер-берсеннән күзләрен алмыйча, буш утыргычка барып утырдылар. Ул көнне җир шарының 5 миллиард халкы арасында Гариф белән Сәлимә иң бәхетле кешеләр иде. Бер дә үзгәрмәгәнсең, Сәлимә. Шулай ук яшь, чибәр. Гарифның каушаудан тавышы калтырабрак чыкты. Сәлимә уңайсызланган кыяфәт белән «Эй, кая инде» дигән булды. «Картаеп барам бит. Тазардым да менә. Әле ничек таныдың? Син менә валлаһи һаман шул ки. Чәчләрең генә бераз агарган». «Әйе, чәчләр агара. Я, сөйләп җибәр. Ничек яшисең, сау-сәламәтме? Тормышың ничегрәк?» «Тормыш ярыйсы былай. Казанда яшибез. Ирем заводта механик булып эшли, үзем мех фабрикасында. 2 бала үстерәбез. Кызым быел 9 классны тамамлый, улым 7-не. Синең үзеңнең дә гаиләң бардыр?» «Бар. Хатыным, 2 кызым, игезәкләр. Түбән Кама шәһәрендә заводта эшлиләр. Үзебез Чаллыда яшибез, эшләү КамАЗда». «Әйбәт торасызмы соң?» Сәлимәнең күз яшьләре менә-менә атылып чыгарга тора иде. Бу сорау Гарифны да нигәдер күңелсезләндереп җибәрде. «Начар түгел, ярыйсы шикелле булай» дип мыгырдады ул. «Тик менә сине генә һич оныта алмыйм. Чыннан да беренче мәхәббәт озын гомерле була икән ул». «Эй, Гариф, мин дә сине бик сагынам бит. Кире кайтырга иде шул көннәргә. Ирем дә яхшы кеше, эшми тартмый дигәндәй, балаларым акыллы, тик барыбер нәрсәдер җитми. Төшләремдә сине еш күрәм». Сәлимәнең бу сүзләреннән соң Гарифның да күңеле тула башлады. Эх, Сәлимә дигән офтану гүя сирәк тешле авызыннан түгел, бәлки күңеленең иң тирән җиреннән сытылып чыкты. Аның офтануының тирәнлеген аңлаган Сәлимә дәвам итте. «Мин бөтен нәрсәне ташлап, шул бәхетле көннәребезгә очар идем.
Чыннан да нинди бәхетле вакыт иде бит ул. Таңнар атканчы төнге урамнарда йөридек. Салам эскертләрендә кунган чаклар да булды. Безнең шулай нык яратышуыбызга бөтен авыл шакката иде бит. Бу минутта Гариф белән Сәлимәгә күз ярмәс канатлар үсеп чыкты. Ул канатларда кояшлы яшьлек иленә Гарифны, Сәлимәне һәм сумкалардагы 24 кило колбасаны барысын бергә күтәреп алып кайтырлык көч бар иде. Зөлфәт Хәким. Беренче мәхәббәт. Шулай иде шул, диде Гариф авыр сулап. Бер-беребездән башка бер көндә тора алмыйдык. Исеңдәме? Гариф татлы елмаеп куйды. Яп-якты җәйде. Кич белән әрәмәгә төн буйыклар җыерга бардык. Табигать шундый матур, ә без шундый бәхетле идек. Сәлимә җанланып китте. Истә булмыймысың, Гариф? Нишләп андый минутлар онытылсын ди? Әрәмәгә барыр алдыннан иске тегермән янында очрашырга вәгъдәләшкән идек. Ярты сәгатькә соңга калып килгәнем өчен сугып, күз төбемне яндырган идең. Ну, кызу канлы да идең соң үзең. Гариф җитенсенеп куйгандай булды. Яшь чак, жүләр чак диләр бит. Булгандыр инде дип әйтүне кирәк тапты ул. Гашыйк кешенең аңы томанлырак бит инде аның. Гариф, карале, кичке уеннарда безнең шикелле матур пар булмагандыр, әйеме? Хәтерлисең микән? Бер тапкыр кичке уеннан кайтканда кыеп яңгыр ява башлады да, без синең белән лыж су булдык. Аннары туңуыбызны да онытып, Салих абыйларның мунча бурасы эчендә төне буе кочаклашып, үбешеп чыктык. Кочаклашканда минем җилкәмдәге чуган сытылды, хәтерлисеңме? Сабантуй көннеме? Хәтерлим. Ул көнне әле нишләп Шәрәф мөршидәсенә күз кысасың дип минем йөземә төкергән идең. Битемнән 2 көн суган исе килеп йөрде. Сәлимә гаҗәпләнеп, шулай ук булдымыни әле ул, диде. Талашканны хәтерлим, әмма төкергәнем исемдә түгел. Көнләшкән булганмындыр инде. Эх, Сәлимә! Бу юлысы Гарифның бәгыреннән офтану белән бергә язмышка үпкәләү сыман нәрсәдә чагылып киткәндәй тоелды. Ник сиңа өйләнмәгәнемә үкенеп туя алмыйм. Бездән дә бәхетле кешеләр булмас иде. Югыйсә бар иде бит, өйләнешергә хыялланып йөргән чакларыбыз. Бер тапкыр зәй буеннан юл буе булачак гаиләбезне, киләчәк тормышыбызны күз алдына китергә тырышып, бер-беребезнең сүзен бүлә-бүлә сөйләшеп кайткан идек. Гариф сөйләгәндә, Сәлимә шул минутларны тагын бер кат кичерер өчен яшьләнгән күзләрен йомып тыңлады. Әйе шул, диде Сәлимә, күзләрен ачмыйча гына. Әле талашып та киттек бугай авылга җиткәндәрәк. Нидән чыкты әле ул талаш? Гариф исенә төшерергә тырышып, кашларын җыерды. Әллә тагы, оныттым инде. Икесе дә уйга калдылар. Паузаны Сәлимә өзде. Син анда миңа характерың гына килделе киттеле синең, дидең бугай. Гарифның чырае яктырып китте. Әйе, шулай дигәнем, син миңа үзеңне бел псих дидең. Икесе дә рәхәтләнеп көләргә тотындылар. Гариф, бөтенләй искә төште хәзер. Сәлимәнең хатын-кыз булуына карамастан, хәтере начар түгел иде. Син мине бик нык үпкәләттең анда. Синең күк кырчаңгылы кызлар күп бу дөньяда. Иләнмим мин сиңа пумала, дидең. Точно, дип сабыйларча шатланып кычкырып җибәрде Гариф. Шуның өчен бит син мине абыйларыңа әләкләп кыйнаттың. Байтак яттым мин бүлнистә. 7 айлап булгандыр. Уң кулымны, 3 кабыргамны сындырдылар. Башымны 2 җирдән ярдылар. Колагым җыртылган иде. Синең белән мин больницадан кайткан көннең кичендә үк иске тегермән янында очраштык. Әйе, Гариф, мин сине шундый нык сагынган идем. Син бүлнистә берничә сүз урысча өйрәнеп, бераз эреләнебрәк тә кайткан идең. Сәлимә, бер-беребезне гафу итә белә идек без, әйеме? Мәхәббәтебез
көчле булганга ул Гариф. Сәлимәнең сүзләрендә дә, үзен тотышында да мәңге сүнмәс мәхәббәт чагыла иде. Безнең бит Гарифкаем ныгытып талашу да бер тапкыр гына булды. Байтак кына очрашмый тордык бугай анысында. Безгә ут төртмәгән булсаң, ул хәтта талашмаганда булыр идек әле. Ярый әле янгын зурга китмәде, вакытында сүндереп өлгерделәр. Менә анысында, Сәлимә, син үзең гаепле идең. Иптәш кызларыңа аның авызы сасы үбешкәндә кысасылар килә дип хурлап йөрдең бит мине. Югыйсә, сезнең өйгә ут төртү уемда да юк иде. Янгыннан соң бер ай узгач, без синең белән тагын бергә идек инде, әйеме? Хәтереңдәме? Самат абыең мине клубта пычак тотып куып йөргән иде. Сәлимәне ташламасаң, эчәкләреңне муеныңа элеп куям дип. Әллә тагы, диде Сәлимә иңнәрен сикертеп. Зөлфәт Хәким. Беренче мәхәббәт. 5 минут чамасы тып-тын бер-берсеннән мәхәббәт һәм сагыш тулы күзләрен алмый утыргач, Сәлимә авыр сулап куйды. Эй, Гариф, Гариф, тиздән поездым да китә инде. Гомерем буе синең белән менә шулай сөйләшеп утырыр идем. Әйе, аларның искә төшерер нәрсәләре, сөйләшәсе сүзләре чиксез күп иде. Минем дә синең белән аерылышасым килми, диде Гариф, Сәлимәнең калтыранган кулын кысып. Әллә, юк, соңдыр инде. Гарифның ни әйтергә теләгәнен Сәлимә аңлады әлбәттә. Ул Гарифның иңенә башын салды да, иренен турсайтып үпкәләгән тавыш белән: «Армиягә китмәгән булсаң, мин башка кешегә кияүгә чыкмас идем дә бит», диде. Тәки шул армиядан калырга берәр чара табылмады. Эй, бу язмыш. Соң нишләргә иде инде миңа тагын? Гариф нервлана иде. Инде армиягә алмасыннар өчен соляркада эчеп карадым бит. 2 көн битем зәңгәрләнеп йөрде дә, бетте шуның белән сау-сәламәт ки калдым. Эй, сөйләшмәгәле мондый күңелсез темага, бозмык бәхетле очрашу минутларын. Алар сөйләшмичә генә утыра бирделәр. Икесенең дә уйларында аларның бергә булган яшьлек еллары иде. Дикторның тавышы аларны гына түгел, бөтен вокзалны сискәндереп җибәрде. Сәлимәм, Гарифым, мин сине һаман да шулай гөзелеп яратам. Мин дә. Вагонның ачык тәрәзәсеннән Сәлимәнең җылаудан шешенгән йөзе күренде. Гариф, август айында минем отпуск, авылга кайтам. Син дә кайтырга тырыш. Иремнең отпускысы декабрьдә гына. Үзем генә кайтам. Гариф шатлыгыннан хәтта сикереп куйды. Сәлимә, алай булгач мин дә августта ял алырга тырышырмын. Иске тегермән янында очрашырбыз. Соңа калып килмә түлке, характерымны беләсең. Ярар, куркытма. Күп куркыттың инде яшь чакта да. Күп сөйләшмә, Сәлимә. Булай да ярсыган вакыт. Вагоныңа керермен дә, дөмбеп ташлармын. Дөмбеп кара хайван, төрмәдә утырасың килсә. Кем хайван? Кеше булдыңмы ни? 18 яшеңә тикле кырчаңгыдан арынмаганыңны оныттыңмы ни, чүмеч авыз? Син ул хайван, ирең, балаларың бар килеш, Гарифым, беренче мәхәббәт дип, селәгәеңне агызып, шыңшып утырасың. Үзең, кырчаңгы дигән була. Синең үзеңдән бит әле хәзердә бакча сукалап кайткан ат исе килеп тора. Ну, Сәлимә, син чынлап та үзгәрмәгәнсең икән. Син дә шул ук Гариф булып калгансың. Сәлимә, туктале, ызгашмыйк. Син Гариф, үзең бит беренче башладың. Сәлимә, яратасыңмы мине? Яратам, Гариф. Август айында обязательно кайт, яме? Поезд кузгалды. Сәлимә нәрсәдер итергә теләде, булдыра алмады. Аның күз яшьләре дөньяны томалады. Тамак төбенә тиен тыгылды. Гариф мәхәббәт уты чәчеп торган күзләрен Сәлимәдән айыра алмыйча, вагон белән янәшә атлады. Сәлимә, җаным, август айында, иске тегермән янында. Поезд тизлеген арттырды. Рамил Вәҗиев укыды.